Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Кум сәгате ташуырның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы Татарстанның халык Россиянең атказанган артисты Габдулла Тукай, Муса Җәлил исемендәге дәүләт бүләкләре лауреаты профессор Николай Дунаев. Исәнмесез, Коля абый. Исәнмесез. Рәхмәт, Коля дип әйтүгез. Коля абый исемә төште, Маршал Хәкимовлар диләр. Менә мин сезне тамашачыларга Николай Дунаев дип тәкъдим иттем. Гадәттә тормышта сезне күп санлы яраткан тамашачыларыбыз Наил Дунаев итеп белә. Менә бу Наил Дунаев кайчан барлыкка килде? Бу исем дип әйтик, ул тәхәллүсме, ул сәхнә исемеме, аның тарихы нидән гыйбарәт? Тәхәллүс дигән нәрсә матур сүз инде. Кушамат дип әйтсәң дә ярый. Кушамат түгел инде, тәхәллүс дөрес. Ул килеп чыкты көтмәгәндә. Мәскәүгә укырга киткәндә күп кешеләр Мәскәүдән урыс исеме белән кайталар. Мин Николай булып киттем. Наил булып кайттыгызмы? Дигәндә курсташлар инде Наил дип монда имтихан биргән вакытларда да, Казанда очрашканда да Мәскәүдә Наил дип киттеләр. Анда укытучылар әлбәттә мине Коль дип әйтәләр инде. Профессор да Михаил Николаевич да Коль дип җиртә иде. Монда кайткач төрлечә булды инде. Театрда эшләгән Марсел Хәкимович Сәлимҗанов безнең ул миңа Коля дип эндәшә, бүтәннәр Дунай дип кенә эндәштеләр. Кайберләр инде яшьләр Наил абый диделәр. Тамашачылар мине әлбәттә сез әйткәнчә Наил Дунаев дип беләләр. Чөнки афишада беренче чыкканда Наил Дунаев. Ул булай килеп чыкты. Без дипломный спектакльне Мәскәүдә укыганда берсен Әхмәт Фәйзинең Тукай трагедиясен алып кайттык дипломга. Ул спектакль бик оригинал булып чыкты, аерым дип әйтегендә, чөнки ул безнең дипломный спектакльдә Тукайның 75 еллыгына багышланган Татарстан спектакльдә булып чыкты. Без аны монда кайтып, өлкән артистлар белән, Камал театрының өлкән артистлары белән бергә кушылып репетиция ясап, ул Тукайның 75 еллыгына багышланган спектакль булып чыкты. Шунда минем инде исемне язалар. Анда рәсемия була инде, чыгалар кемнәр уйный. Тукай, Николай Дунаев, Дамир Хайруллин, Галиаскар Камал, Ренат Таҗдинов, Хусейн Ямашев, Әсәр Шакиров, Сагит Рамиев, Туфан Миннуллин, Бикчәнтай, Галимҗан Ибраһимов анда аталай инде, аны Әхмәт Фәйзи дип куйган, Робит Батулла. Бөтенсе мөселман исемнәре бер Тукай гына Николай Дунаев. Шуңа күрә миңа әйттеләр, монда кайткып эшли башлагач, bir spektaklni инде беренче спектакль безнең Аяз Михайловның Көзгә җилләрдә дигән спектакле пьесасы иде. Шунда афиш чыгара кирәк, килеп җитте вакыт. Инде эшли башлагач бу. Абдулла абый Исупов куя. Шуннан Сарымсаков абый, Уразиков абый театрның инде аксакаллары кирделәр дә, менә афиш чыгарабыз. Синең теге вакытта Тукайны уйнаганда бөтен кешедә ничек инде моны Тукайны татарның Алласын урыс малай уйный, Николай Дунаев. Әйдә исемеңне үзгәртмәйбезме? Исемеңне ничек куябыз? Шуны әйттеләр инде. Белмим, мин каршы килмәм, әйтәм, мин белмим, ничек. Наил дип куйсак ярыймы диләр. Әйтәм, ярый, куйсагыз ярый. Но әти белән фамилияның белән әтинең исемен үзгәртмисез. Шуңа күрә мин Наил Дунаев миңа печать суктылар. Кызыклы бик тарих. Әйтегез, менә Тукай романын без искә төшердек, Тукай драмасын дип әйтик инде. Ул инде менә шулай татар сәхнәсенә менгәннән соң, ни өчен аның гомере бик кыска булды? Бер карасаң бит инде Тукай безнең иң танылган, иң башлы шагыйрьләребезнең берсе һәм аның турындагы спектакль дип әйтик инде, бер карасаң узак яшәргә тиеш кебек иде. Бу очракта бу пьесаның эчтәлеге сай булдымы? Артистларның уйнау дәрәҗәсе җитмәдеме? Ни өчен кыска гомерле? Катлаулы сорау, ләкин кызыклы сорау. Ни өчен без аны монда кайтып, дипломный спектакль булып уйнаганда 9 мәртәбә уйнадык. Шуннан без инде кайткач, анда Халил Абый Абҗәлиловлар, Уразиковлар безнең белән гастрольгә чыкмады, башка кешеләрне керттләр. Без берничә мәртәбә авылларда, авыл гастроль районнарга да алып чыгып уйнадык. Ләкин аны уйнау бик катлаулы, чөнки аның күләме дә зур. Артистлардан зур күп кирәк, состав күп. Әйтәм бит, башта без зур рольләрдә уйныйбыз.
эпизодларда, яки массовкада Шәүкәт Биктимировлар массовкада җигеп йөри, Хали Абҗалиев крестьянны Тукай ширләгәндә Кәләшкин больницасында аңа таяк, "Мә улым" дип таяк тоттыра. Крестьян уйный, Хусейн абый Уражиков эшчене уйный, анда дудырып китереп ала Тукайны, "Син нәрсә Тукай турында әйтәсең" дип, шундый сәхнәләр бар анда. Шундый булды анда. Сез әйткән ничек булай күп уйналмады дигән сорауга җавап бирергә тырышам. Драмасы көчле, эштәлеге зур, бик кешеләр катнаша. Әхмәт Фәйзи драматург һәм шагыйрь буларак көчле кеше. Миңа калса пьеса бүгенге көндә дә куйнап һәм тетрәтеп, дерелтәтеп уйнарлык пьеса. Тукай турында пьесаның башкаларының драматургларында бар, Нуруллинның бар, башкаларның бар, анда чагыштырып карадылар фәлән. Ничек кенә булса да мин Әхмәт Фәйзи яклы, чөнки аны кабатлап әйтәм, бүгенге көндә дә куярлык. Ни өчен аны булмады? Чөнки без кайткач группалар төрлегә бурылды. Мәсәлән, бер группа, безнең группаның инде берсесе biz ayrışmabız bilen sarımsak bilen koya başladık. Biz küzgü aşiler bilen nini koya başladık. Küzgü aşilerini koya başladık. Başka üniversiteler tiyatrının özünün nileri kelip çıktı. Onları tiyatrını ul vakitte remontta yaptılar. Lakin onu yaptılar, bizni oynattılar başka yerlerde. Hele biz kayıtkaç. Tuzda oynattılar mesela Mayakovski'nin bani, Munçasını oynattılar. Tiyatrda oynatmışı. Ol nindi matur tuşemliydi. İlikige arxitekturası. Şunu gastrolege yurtlar tiyatrda indi zdaniye yok deyip, zdaniye halini açar deyip. Onu süterge mingeç atnalar boyunca sütelmeye atkanlar tuşemin. Yukka kelip çık, yukka uluşuna kovargan boğanlar. Şulay etip tiyatr gastrollerge gitti. Ulu gastrol deyip atladı. Ижевский, Şilebe, Sirtovski, Оренбург'lara gittiler. Biz başka yerге gittik kızgaşiler bilen. Şulay etip tiyatr şunun arkasında tarqaldı. Spektaklini şulay etip bir silketip oynarlık spektaklini vakitinde en spektaklinin ilgirken yaş çağında oynamay kaldık. Yangadan onu kaytıp koyganları bulmadı. Naila Bey, güzel. Sizin bir familiyanızda bik matur yangıraşlı. Onun kilip çıkışı bilen kızıksınmay kalmağısızdır. İyi, ana mena Sirak familiya. İyi, eti etkeni buldu. Avul kişisi bitini bizim yaklar niye çıkkandan gana ağardı diye beytekindi. Yalkınlandı. Zeyyağından. Onda karanğı yaklar bir neydi kültürü neydi nerseler yok. Şallıda kumburanı oynap durgan şehirgineydi. Onda Neftikamska, Nijikamskalar da bağlar birisi de alır ki zor şehirge almaşmaganlar idi. Nefti kaçkına yaktırıp gitti. Şunda avul kişisi bitinde ilk vakitte Bigrekte bilmeyin de ol kişisi grammatı naşar. Mındı malay şakta benim babay. Babayın ismi sizdeki kebek Daniel'a. Daniel babay, benim babay indi mındı malay şakta soruyorlar indi. Atan kayda deyip. Atiyesi Ermeyda bulgan Konstantin isimli. Ул Акпатша армиясында Дунайда хезмәт иткән. Бәлки ул Төркия, Булгария сугышлары заманы булгандыр. Шул заманга туры килә. Atan kayda degəç Dunayda, avul kişisi Dunayda degəndə işitməyən, Dunay degəndə işitkəni yox. Şundan kitə quşamat, onlar Dunayda, onların Dunaylarını qılar. İlk bizim aytələr, bizim nəsilini Timirinliklər deyib də yergədənlər deyib əti aytaydı. Bu ətinin anlatığı boyunca Konstantin Pradetinin, babayının Dunay yılğasında xizmət etib qaytığından çıqqan quşulğan Kuşamat. Kuşamattan familiya kitken. İyi. Kreşinlerde bitinde bir gerekte Kuşamat bile bular. Olu Müslümanlarda atasının babasının ismi de Gaynullin, Abdullin falange kiter şuldu. Şundan kreşinlerde türlü Kuşamatlardan da gelip çağıra mümkün. Kuşamatlar kübrek şul predmetlardan ya ki nindir başka Şiraklardan kelip çıkar. Менә Наил абый сезнең инде килеп чыгыш турында да сөйләшә башладык. Сезнең туган җир, туган нигезләр, алар бит инде Зәй районының Әхмәт авылына барып тоташа шулай бит. Туган нигезегез, туган авылыгыз. Әхмәт авылы ул элегелектән ике дини конфессияле авыл булган шулай бит. Анда мөселманнар да, христианнар да бергәләп яшәгән. Менә бу бигрәк тә сез үскән, сез аякка баскан Советлар чорында, атеизмның көчле вакытларында менә бу динне тыю, динне кысырклау ни дәрәҗәдә дип әйтик, менә сез аны сиздегезме, көчле идеме һәм аның менә бу тәэсире мөселман диненә дә, христиан диненә дә бер дәрәҗәдә төштеме? Мен аны менә хәзерге сез биргән сораудан мен аны бүгенге көннән карап шул көнне күз алдына китерәм. Чөнки атеизм вакытта бик ныклап безгә бәйләнүче булмады.
Керәшен іші біле татар іші бик тату, бик дус яшадык. Анда безнең Мәннән Хәсән дигән хаҗи абыз дип йөртәләр, ул хаҗга барган. Зәңгәр мәчете без башлангыч классын шунда укыдык. Мәчеттә 2 катлы, манаралы, Совет вакытында бөтен манараларны кискәннәр бит. Ойларын калдырмаганнар тим более. Безнең мәчет, безнең авыл мәчете зәңгәр, ак кызыл таштан кызыл кирпичтән ясалган, зәңгәргә буялган, манарасы белән айы да сүтелмәгән килеш торды. Әле айын соңыннан исереп төшкәннән соң яңадан куйдылар инде. Миңа архитекторлар инде тарихны өйрәнүчеләр әйттеләр, Казан Татарстанда ичкенә мәчеттә ай сүтелми калган дип, берсе безнең авылда. Шуңа күрә мин кызыксын. Ул теге хаҗи абзый безнең авылга мәчет җиткергән үзе таштан, югары пәнәчегә таштан җиткерттергән. Бура киртәгә агачтан 3 мәчет җиткергән. Шундый бай кеше, киң күңелле кеше булган инде Хәсән абзый. Әлбәттә, Совет вакытында инде нитәм, теге 3 ташлы тегермәннәр тотучы, шундый. Сөйләсәм хәзер мин вакытыгызны бөтенләй битерәм, туктыйм, Алла баш нитәм. Керәшен ичендә чиркәү торган. Ул агачтан салынган, агач ишереп, аны урыны бетте инде хәзер, урыныгына калды. Часовник куйдылар. Хәзер ул урынга шушы булды. Татар белән керәшеннәр арасында татулык, дуслык искиткече. Алар мөселманнарда бит татар мөселманнарда бәйрәмнәр булай официаль бәйрәмнәр икенде. Барбы бәйрәм итә иде. Халык безнең православиедә инде күбрәк бәйрәмнәр. Шул бигрәк тә олы көндә без Пасханы, олы көндә безнең боз китә торган вакыт иде. Ташый боз китә Зишә елгасы. Әллә инде нәрсә, бөтенесе шунда менә ул вакытта Пасха вакыты йомырка күкәй тәгәрәтү. Шулар тауда чыккан җирдә яшел белән чыга башлый. Татар ише кызлар да, татар ише җегетләр дә бөтенесе бергә җыелалар. Аннары инде хәзер икенче диткәндә ниндидер Пасханы бәйрәм иттермәү дигән юк иде. Бер нәрсәгә бәйрәмгә бәйләнәләр, Петрауга. Мәләкәс дигән авылга барып, төнне китеп безнең апалар Петрауга китәләр бәйрәм итәргә. Нинең яшьләрне Петрауга җибәрмәс өчен парторг, профсоюз, сельсовет председатель, колхоз председатель 4 кешегә барып шу тау кырындагы Зишә елгасы менә буларга 4 торалар, ләкин апалар күлләрен күтәреп барып төнне кичен шиккишеп ташлап шул Петрауга Мәләкәскә баралар иде. Шуңа күрә шул гына бәйрәмдә, бүтән бәйрәм тыйганнар хәтерендә түгел. Наил абый, менә сезне әниегез Мәскәүгә укырга затканда, улым Аллага ышанмасаң да күңелеңнән кистереп юк дип әйтмә дигән. Менә бу сүзләр, бу васият дип әйтегендә, сез аның мәгънәсен шул вакытта ук аңладыгызмы, әллә инде моны аңлар өчен барбер вакытлар кирәк булдымы сезгә? Ул вакытта абстрактны булса да мин аны аңладым. Чөнки ул вакытта хәзерге вакытта кебек юллар юк иде. Шул Роберт Батуллиннар авылыннан Шакмай аркылы киткәндә, утырганда шунда үзең генә калгач, уйга калдым. Шуннан гел исемә төште. Хәзер тәйсте. Изге сүзләр. Шул сүзләр ишетүгә әни искә төшә. Ул әйтте, действительно, Аллага ышанмасаң, юк дип әйтмәс иде. Гаиләдә баланың кем булып китәсенә, нинди юлны сайлауына әтиянинең тәсире, тәрбия көче бик зур. Бу очракта сезнең мисалда ул ничек булды? Безнең мисалда шул нәрсәләр әйтәләм. Әти минем һөнәре буенча умартачы. Умартачы, чын мәгънәсендә умартачы. Ул теге дуплы умарталар гына түгел, 12 рамлы дамблат системасын авылга кертүче, 12 рамлы. Оның моның кадәре коллыктагы шундый китабы бар иде. Вак кына хәрефләр, шрифтләр. Шулар укыганнан журнал выписывать итә иткәндә, ул колхозның умарталарын карады, аннары анда 150 баштан арттырмады, аны карап бетеп булмый. Чөнки аны карарга кирәк, аны җабарга кирәк, итәргә кирәк, күчен айырга кирәк. Үзебездә уннан алып 55 хрущев базына вакытына кимиттерделәр инде, тегеләй иттер, булай иттер, 55 чаклары да бар умартаның. Шуңа күрә безнең яшьлек умарталыкта үтте, һәм амшанникта җыклаган чаклар, урманда, умарталыкта. Чөнки мин Мәскәүдә укганда да әле әни дип атала инде эштә. Эштә мин помощник пчеловода дип әйтә инде. Аны сөйләсәң инде ул тоже романтик. Әйтик,
Аның битне җәй вакытында умартачылыкның бөтен эше җәй вакытында. Шуннан Петро бәйрәменә килгәндә киләләр, озын ботлы кызлар, кыска күлмәкләр белән җегетләр, шунда малайлар җиләк җыярга урман кырында таралалар. Шундый кырда җилә мин умартаның балның айырткан чагы иң иссу вакыт ул мин күтәреп рам ташыйм, умарташым, балны айыртасың, аннары аны айыртып бетергәннән соң кичен Кадыр авылына барып складка сдавать итәргә кирәк, ат белән, бочкалар белән төшеп. Әдвинда гармон тавышлар ишетә, күрше авылда безнең авыл Кадыр белән Ахмат арасы, мин Кадырга сдавать итәм. Мин кайтып киткәнче уен таралган була инде. Вот шуңа күрә бер яктан романтичный, идеальный лирика, икенче яктан шундый вакытлар булды. Әни бик матур җырлый иде, әти искиткеч матур итеп аны таңлый белә иде. Шуннан әнине мәҗлесләрдә инде, рәт сөйдиләр инде, бәйрәмнәрдә аны җырларга, башлап җырлаучыга итеп чакыралар. Грамотный түгел, ләкин аның тавышы табигый тавышы булгандыр инде. Гаҗәеп тавышлы иде. Вот шуңа күрә аннан радионың битендә теге катыргы, кара катыргы чаклары бар. Тәлинкәләр. Шулар вакытта да кирде. И радио башланса, сәгать 1-дән или 12-дән фәләнгә 2-гә кадәр янып төрле вакытта әдәби театр буладыр. Бөтен эшне ташлап, безнең семья радио тыңлый. Телевизор кергәнчә әле була. Чөнки сәнгатькә тартылу үзеннән-үзе ихласлык булгандыр. Бер кеше кушып түгел, үзе телеп, әти минем чагында ул кешеләрне чын итеп ышана күрәсең, әйтик, зур җитәкчеләр турында сөйләшәләр икән анда. Чын мәгънәсендә аларга шын мәгънә, ул теге иләс-миләс мужик түгел, әти. Нормальный, аңлы, фәлсәфи кеше иде. Уларга фәлсәфи биргәндер бәлки нәтиҗәсен тыңлау шундый зур нәтиҗәдә. Ул инде мине әлбәттә умарташ итәргә үзенең урынына, аның үзенең дә останрак Иван Иванович Иванов кебек итәсе килде. Иван Иванович Иванов бөтен пчеловодларны җыеп шаллыга, кустка җыеп шуларга лекциялар укый торган булган. Иң зур кешесе аның шул. Шуңа күрә инде мине ал хуҗалыгында укып кайтып, шунда булмамсың дип аның бөтен теләге иде. Ләкин театрга китү дигән сүз чыккач, бер нинди каршылык булмады. Әни тарафыннан да, әти тарафыннан да. Алар сәнгатьтә шул кадәр зур улылау белән карыйлар иде. Менә әтигез турында сүз чыккашыннан бу сорауны бирми кала алмыйм. Әтигезне сугыш чорында берничә тапкыр узаткан булганнар. Да. Узаталар, кире кайта, хәрби комиссариат кире кайтара, узаталар, кире кайтаралар. Инде төрле сүзләр дә булды. Нәрсәгә бәйле булып килеп чыкты буның? Ахыры нәрсә белән бетте диye әйтергә кирәк. Минем хәтеремдә, мин малайчак бит инде, әтинең 7 мәртәбә алып җибәрә, 7 мәртәбә кайткан кеше. Сугыш вакытында алалар җибәрә, яше шул сугышка барырга тиеш кеше. Бөтен кеше фронтта. Минем яшьтәшләрем күбесенең әтиләре әтис калдылар. Шул әтис үстәр, шул елларда. Әтине алалар кайта. Инде соңгы мәртәбә алганда, инде бу җылы киткәндер инде дип узак торды, кайтмый. Бер заман мин төш күрдем. Төшне сөйләдем, төш күрдем дип сөйләгәнем. Әниләр сөйләттеләр инде. Ниндидер бер зур, менә хәзер машина бар бит әле. Мин ул хәзерге вакытта кар җыя торган мондый машинаны күргәнем җиткән юк. Ул бит соңгы елларда гына чыкты. Ниндидер шундый бер әллә нәрсә бер ыргаклы машина килә. Шуның алдында әти утырып килә. Шуны сөйләгәч, кайта бу. Бер заман көрт җырып, авылда ул якларда бит, тем более җуллар юк инде. Көрт җырып бакча артыннан әти кайтып төште. Аңа шул булган. Бу кешене военкоматка җибәргәннәр язып, справка. Бу кешене кабат җибәрмәгез дип военкоматка, Зәйнең военкоматына. Чөнки әтинең монда бер кара, моның кадәр бер кара теле бар, мин күргәнем булды инде. Аны ул вакытларда онкологический болезнь дигән нәрсә, таралган нәрсә юк ул заманнарда. Аны врачлар белгәннәр инде. Әти шуны күрсәтә торган булгандырмы инде, караганда тикшергәннәр күрә, итегенә онкологический авыру дип һәр вакыт бара торган булганнар. Шуңа күрә соңгы мәртәбәсенә халык арасында сүз киттендә, ул инде взятка тегә, хәзерге вакытта взяткалар. Ул балибан бугачында акча бирә торганнар, шуңа кайта торганнар. Андый сүзләр дә булган инде. Инде берсе булды шундый. Әти инде урманда яткач, шундый
үш алучыларда, үш итүчләрдә вакыт керәшеннәрне утысларда халык табыла бит инде. Урманда ул, значит, кашкынар кебек ятса икән, нәрсә икән, унаганы бар икән. Бер заман килеп төштеләр Бакаев инде Зәйдән уполномоченный килгән. Ул НКВД кешесе инде, аннары район, авылның җитәкчеләре бер заман килделәр, кояш байыр алдыннан безгә тентү ясарга, безне куып чыгардылар. Урамда утырып тордык инде, безнең бөтен ашлыкларны, бөтен нәрсәләрне тикшереп, астын өскә китерделәр. Астын өскә китерделәр, наган эзләгәннәр икән. Без аны каян беләбез? Шуннан, топ каян булсын наган белә яса. Әти анда син урманга бара, көн-төн мышлап тирләп эшли, әйткәнчә. Әтинең тагын сүзен әйтәм, китәм инде, бик оста кеше иде. Ул грамотный, аның 4 класс, лек заманы өчен нормаль иде. Ул бик оста иде. Итек баса иде, бүрек тегә иде, кием тегә иде. Ул мартаны ясый иде үзе, шкатулка кебек, анда су такмаска мөмкин. Шул кадәр баса. Шул кадәр оста кулда. Точно оста. Шуңа күрә умарталыкта да әйбәт эшләгәндер иде. Илгизәр плюс Верада Алексей, Григорий кияүләрендә Григорий, ягъни Григорий, Банкротта Василий Дмитриевич. Менә бу моңа ошашлы дип әйтик. Рус милләтеннән булган геройларны ашыр өчен сезгә рольләрне Николай Дунаев булган өчен бирделәрме һәм аларны бу образларны сәхнәдә тудырганда, ачканда сезнең килеп чыгыш нәсел җипләрегез ярдәм итә алдымы? Дөресен әйтим, ул рольләр бирелгән вакытта күбесендә Маршал Кемиш бирде. Хәзер ул рольләрдә минем керәшем булуым бер нинди роль уйнамады дип әйтәм. Исемем Николай булу да бер нәрсәдә уйнамады. Ул рольләрдә алар бит ул рольләрнең күбесе нәрсәгә? Сез менә бу рольләрне санадыгыз. Әйтик инде мин декадниләргә, датларга, бәйрәмнәргә, революцион шундый көннәргә спектакльләр куюлар да була иде. Аларга мине сайлыйлар иде күбесендә Шамил Усманов та, әйтик Бахтияр Канкаев та, әйтик башка җирләрдә Паратов та, беспреданство Подхалюзин да, анда Залещин да. Аларны уйнаганда ни өчендер мине сайладылар, актер булган теге, аның өчен дин белән, фәлән белән түгел. Күзем зәңгәр булган өчен генә түгел. Анда мәгънәви яктан сөйлиләр дип уйлыйм мин аны. Чөнки минем бик уйнасым килә иде халык арасында комедия, мелодрамалар да уйнасы килә. Аларны уйнаган кеше популяр була. Аларны уйнаган кеше, алар ул спектакльләр күбрәк уйналар, алардан күбрәк киләләр, күбрәк карыйлар, күбрәк яраталар. Шуларда мин күбесенә төшеп кала идем. Чөнки мин тегеләрдә занят булгач, теге кушылган спектакльләрдә. Аның бер яктан теге шул рольне уйнады дигән дәрәҗәсе бар инде. Паратов уйнады, фәлән уйнады. Халыкка бит барбер якын буларсың, үз кешелең булган, үзең булган. Мәсәлән, мин хәзер менә бездә Ак калфакым төшердем кулдан дигән спектакль куйдык. Илдар Юзеевның күптән язылган пьеса, мәрхүм итендә Илдар Юзеев, ул итендә шагыйрьләр шагыйре пьесасында шундый сизелә. Миңа куйдылар Иванов Петр Николаевич дигән керәшенне, батыр булган керәшкән, хәзер дә әйтә торган җырлый, бии, шундый кеше. Монда инде бу очракта бәлки шул минем шул Григорийны ганнан соң шуннан кичереп тә куйгандыр Фәрит Бекчәнтәй. Бәлки шуннан булгандыр. Ләкин менә хәзер ул спектакль уйналды, ул роль эпизод кына иде. Хәзер инде Маршал Рәфкать әкем Фәрит Бекчәнтәев әйтә: "Менә сиңа юбилейга шушны уйнарга кирәк". Мәктәп ничегенде гомер буенча нормаль зур рольләр уйнап, эпизод, ни эпизод булсын, главный роль. Шулай итеп, ул роль хәзер пьяшев цитре алга чыкты дип әйтәсем килә инде. Карап торышка кырыс булса да, Наил Дунаев сәхнәдә елап та җибәргә мөмкин. Сезне кайсы рольләр сәхнәдә еларга мәҗбүр итте? Әллә инде бу күңелнең бу халәте рольгә бәйле түгелме? Инде булай итеп әйтим. Җылауны күз яшы чыгарып җилләтергә тели тамашачына дигән сүзләр бар икән. Кайбер кеше нитеп коллегаларны кимсетеп әйтүм түгел, ничектер нитеп көчләйеп үзен көчле шуңа ирешергә тели. Ләкин минем үземне тыя алмыйм. Хәтта роль сөйләй алмаска дәрәҗәгә җитәм. Чөнки ул минем тырышудан түгел,
үземне тыя алмаудан килеп чыга. Мәсәлән, Бичура дигән спектакль бар иде. Анда мин күрше хатыным үлде дигәч, аннары Бичура җырлый, ул басып торам. Ну, чыдап булмый. Күздән яш ага. Да. Onlar шундый, аның авторы Мансур белән Фәрит Бикчәнтәев юрый кирип карый башлаганнар. Бүген чыгар микән яшен әйтеп, соңыннан белдем мин аны. Менә аны сөйләгәндә, аннары кайбер нәрсәне Шаршын җир дигәндә, җир дигән трагедия минең Аяз абыйның Мирвәлүн ады миндә. Анда тегермәндә ул сөйли. Ну анда мөмкин түгел. Туган илне кайтырга теләүе. Иген сагынуга омтылуы, теләге. Кешенең аны кичергән кеше шуның мәгънәсендә каты бәгырьле кеше дә була. Шулай минем диапазон Аллага шөкер, усал вакытта мине усал дип әйтәләр инде, ну, ләкин миңа нык тәэсир итә күп кешенең язмышлары. Актерлык һөнәрен сайлау сезнең ул тормыш максаты идеме, әллә монда нинди булса барбер бер очраклылык хәл иттеме? Сез бит яшь чакта елга карабы капитаны булырга да хыяллангансыз. Минем карап торуымча сезгә капитан елгачы формасы бик тә килешер иде. Аны уйнарга туры килде, Аллага шөкер, Хушназгылда капитанны уйнадым, мәрхүм була торган Хушназгылда аны пьеса базды, бездә барды, әйбәт барды. Ул роль миңа бик ошады. С удовольствием уйнадым. Ләкин бу сәхнәдә генә. Миңа капитан булу өчен язмыш миңа билмәсе. Аның өчен Горькийга, Нижний Новгородка барып экзамен бирә кирәк. Урысча мин каям беләм. Урысча мин сразу 2 кило алган булыр идем. Кирәлмәсем. Татарстанда ул теге заманнарда бит экзаменнарны, имтиханнарны татарча бирдерәләр иде. Татарча язырга диктант яки изложение яздыралар иде. Русча булганда алардан булса үтер. Нижний Новгородта кем миңа анда илгаты бирсен. Шуңа күрә миңа инде яшер матур түгел. Безнең заманнарда, ул заманнарда армияга бару зур дәрәҗә иде. Армияга бармаган җегетләрне, армияга да булмаган бит ул. Ул дөнья күреп кайту иде. Армияга ул теге ак билет алган, значит, ул җитлекмәгән җегет дигән дәрәҗәсен төшә иде. Ләкин минем ни өчендер армияга барасым килмәде. Ничектер әле төрмә дип әйтүем түгел, ничектер менә шуны күңел тартмады, дөресен әйтим. Ләкин армияга бармас өчен сыйрызадачы түгел инде ул вузга кирергә кирәк. Вузга кирсәң армияга. Чөнки ул заманнарда һәр вузда да военный кафедралар бар иде. Мин карадым да инде бер zaman китереп бирделәр безнең 10нчы классны бетерер алдыннан чыгуга тәнәфескә мондый афиш тора. Мәскәүнең югары училищесы фәлән нигә малай театр каршында актерлар нигә студентлар кабул ителә. Миңа инде студентлар, вернее, үзебезнең укучылар, шәкертләр, кызлар, җегетләр, менә сиңа кая барга, менә сиңа кая барга. Мин дә инде читтән генә карадым да инде. Аннары алар киткәч, аны укыдым инде. Шуннан документларны хәер җибәргә мөмкин дигән аттестатыгызны 8 белән алып килергәз дигән дип язылган иде, шулай итеп җибәрдем. Ялгышмасам бит әле сезне мәктәптә укыган чорларда сәхнәгә ничектер көчләп чыгаралар уйнарга. Көчләп чыгардылар. Менә шул барта биргән соравыгыз, мин ул турда театр турында уйламыйдыр инде. Гәрчә радиодан тыңларга яратсам да. Ул бөтен җырчыларны фәлән. Алар ни өчен авыл җегетләре безнең авылда спектакль куялар. Бәйрәмгә берәр кайсы тантанага куйганбыздыр инде. Шул мәчеттә укганда алтар нидә инде мөнбәрендә шаршау куялар да, шунда спектакль куялар. Бер пәрдәл пьеса. Мине авыл малайлары, авыл җегетләре катнашмыйлар. Кызлар инде әйдә дип мине кыстый башладылар. Таки кыстый торгач чыгып кыра торган бер эпизодта чыктым. Беренче мәртәбә сәхнәгә. Тегеләр шинләнеп киттеләр дә Кадыр авылына да барып уйнап ди башладылар. Театр корты бит ул корт. Тегеләр Кадырга бардылар. Кадырга бардык, анда да уйнадык. Инде җырлыйлар, концертта бирә башладылар. Рәтләре барып чыкмый концертларның. Чыктым да семнәнеп китеп, мин дә биеп тә җырлап та җибәрдем. Бер дә булганы юк иде. Шуннан мине биш авылында 10нчы класста укый торган мәктәптә башлангыч классның бер укытучысы тыңлап торган. Кайткач завочларга, мәрбәрәпләргә сөйләгән. Шуннан бер zaman мине кешли башладылар. Бер zaman спектакль дәрес биткәннән соң Дунаев учительскийга керерсез. Кирдем.
спектакльден соң каласыз, менә шунда спектакльдә катнашасыз. Минем юк, минем инде бик зур авторитетлы һәм куркат татырган завуч Мәрвәрия апа, Җиһаншина Мишар кызы, әдәбиятны белә булай белә торган кеше. Шуннан юк, сине бит күргәннәр бит. Әйтәм, кайда, нинди күргән? Кадир авылында шуны сөйләде дә Уршеткина заставили. Шуннан инде китте мин аларның заслуженный артистлары булып. Наил Дунаев ул кире беткәндә принципиаль кеше дип әйтәләр. Мәсәлән, Камал театрының баш режиссеры Фәрит Бекчантаев Бичура спектаклен куйганда Дунаев белән эшләү шактый авыр булды дип искә ала. Шулай. Ел юбилейда да әйтте ана. Кире кеше. Әйтәм, бер нинди кире мин гел куркып гел буйсынып яши торган кеше дип уйлыйм инде үземне. Ну, ул кирелек мин дигә аңа специальный аңа аяк чалуда түгел. Ул куйган линияны я аңлап бетермәде, аңлап җиткермәде. Я мин үземчә уйлыйм, нишләп алай булырга тиеш дигән шул ул принципиальность булып чыга, минемчә кирлек түгел. Шуңа күрә үз иткәнеңне итәсең бит инде, үз линияны. Соңыннан барыбер уртак тел табыла инде. Ләкин ансы да барыбер сәхнәдә уже спектакль чыккач, режиссер сәхнәгә чыга алмый. Артист хуҗа була. Шуңа күрә бар үз дигәнеңә, үз иткәнеңә итәргә мөмкинлек кала артистның бер яктан, ул яктан кеше бар. Артистның талантын ачуда режиссерның роле ни дәрәҗәдә югары дип уйлыйсыз? Мәсәлән, сезгә килгәндә, сезне режиссер ачтымы, әллә сезгә үзегезгә ачылырга ничектер мөмкинлек булды дип саныйсызмы? Его величество актер дигән сүз бар инде русларда выражение. Актер ул элеккедән калган, потому что режиссер дигән профессия ул соңыннан гына килеп чыга бит. Башта антрепренер булган, и актер үзе дә җыелганнар да шулай уйнаганнар. Соңыннан менә соңгы вакытта режиссер дигән профессия. Һәм ул бигәбәт режиссер килеп чыгу это хорошо, научно это хорошо. Чөнки режиссер ул драматург белән ул линияны ала, бер шампурны ул бөтен линияны теге һәр кеше ничек уйлаганын гына түгел. Шуңа күрә мин режиссерлар минем ачылышта режиссерларның язмыш роле зур дип уйлыйм. Әлбәттә, рольне башкару ул теге вазифа үтәү кебек. Режиссер шул рольне артистка бирә, ул аны башкарып чыга. Монысы аңлашыла. Менә артист спектакльдә кайчан яши башлый? Bütün спектакльдә дә яшәп буламы? Сез кайсы спектакльләрдә яшәдегез? Да, это бик катлаулы сорау. Моңа бер сүз белән генә җавап та биреп булмый, ләкин спектакль менә кайчан килеп чыкты, кайчан ролең булды дисең, менә репетицияны башлыйсың. Уку читке дип әйтелә инде беренче театраль телдә. Стертна үстенә аңлашасың, белем. Аннары шуннан вакыт килеп җитә, инде һәр торып йөрисе килә башлый. Уже сугырысы или кайчасы или нәрсә шу хәрәкәткә эшлисе килә башлый. Шул вакыт җиткәч уже сәхнәгә аякка басырга кирәк. Шунда эшлисең. Инде эшләп шактый чыктың, бер заман спектакльдә бер нәрсә эшләмий, чыкмый башлый. Мёрт, үлгән. Ничектер ул да дөрес сөйләми кебек, мин дә нәрсәләр эшләмим. Менә философиядагы категорияда количество в качество не превратилось дигән нәрсә, шул вакыт. Менә шул количество, шул репетиция вакытларыннан соң бер заман ниндидер яңадан тирлек була. Ул да симпатичный. Аның да миңа сөйкемсез. Моның да миңа сөйкемле күзләре. Аның да сөзе миңа тәэсир итә. Сверхзадача бөтенесе эшләнә, үзеннән-үзе башлый. Уже спектакль туа терелә. И менә спектакльдә уйнау түгел, нидер яшәү башлана. Әйтегез әле, менә һәрбер артистның диярлек гомер буе хыялланган роле була торгандыр. Менә мин шушы кешене уйнасам иде сәхнәдә. Менә шушы кешене ачсам иде, гәүләдән дерсәм иде дигән. Сезнең андый хыялларыгыз булдымы? Менә кызык кына сүз инде. Бүтән кешедә нидер театральный да укыган кешеләр ничектер Гамлетны уйнау турында кызыгалар. Атылы булып караслары килә романы. Но миндә ниндидер әллә алар инглиз яки итальянс булган өчендерме? Ниндидер миндә алар кызыксындырмады. Или миндә театральный, урыслар әйткәндә театральный вершинага омтылу, менәргә бүйеклеккә, менәргә омтылу булмагандырмы, белмим. Миндә нидер вот Гамлет уйнасам дигән. Ләкин язмыш үзе бирде. Ниндидер Фигароны уйнау, ул минем өчен зур бәхет. Ул дөньядагы
андагы Фигародағы мөмкинлек булдыра алсаң, мин аны бөтенсен әйбәт уйнап бетердем дип әйтә алмыйм. Но андагы мөмкинлек ул алды, ул җылый, ул алдана, ул нигә бата, түбәнлеккә төшә, ул ничек кенә булмый. Анда мөмкин бөтен ситуацияларны, хатынын да инде алданды дип уйлыйм. Бунысы да булды. Инде ул түрәсендә алды, бөтенсен виртуоз. Вот Фигаро. Вот менә уйна. Аны дәсәң, пожалуйста, мин драматический, трагический рольләрдә уйнаганда, мәсәлән, Паратов ролен, аны бер яктан бер яклыгына итеп тә уйнарган кино. Отрицательный яшәке, но Аллар исенә алды да китте. Амин театральный критиклар белән талашканым бар. Менә булай, нидә, встречаларда. Потому что ул әйтә, яратмаган лисаны. Мен әйтәм, сезнең театралистический телдәгене яратмаган. Әгәр дә яратмаса, миңа бу кеше, бу Паратовка, бу бай кешегә бүтән җирдә кыз биткән иштәри. Именно Ларисага килә, ул аны ярата, аны уйланырга яратмый. Нишләп айран мөселманда 5 хатын алырга ярамый аңа? Ул өйләнгән, анда бит беләсезме? Аны мин актер буларак, Паратов буларак мин аны оправдать итәргә тиеш. Мин аны чын мәгънәсендә ул Алсу Гайнуллина белән Рузия Мутуллинаны яратмасам, это кешегә шамый. Шулай бит инде. Бер менә сезнең сәхнәдә бергә уйнаган партнерларыгызга спектакльдән соң рәхмәт әйтү гадәте бар икән. Менә бу матур традиция, ул сездән генә килдеме, ул театрда бармы, ничек килеп чыкты ул? Бүтәннәрне белмим, мин үзем партнерларга бик мәрхәмәтле. Особенно үзебезнең килеп чыккан шул мәхәббәт турында сөйләшик тә, минем партнерлар Фирдәүс Хәйлүнәгә дә, Наилә Гарәевага да рәхмәт итәсем кирәк. И ну, әйбәт бит. Әйбәт. Тарихи шәхесләрдән сез Владимир Ильич Ленинны якын күрәсез икән, ялгышмасам. Ни өчен менә шушы геройны беренчедән якын күрәсез һәм икенчедән артист буларак аны сәхнәдә уйнау теләге булмадымы? Әле сезнең заманда Ленинны уйныйлар иде бит. Уйныйлар иде. Һәм мине бер мәртәбә сәхнәдә уйнап та күрсәттем. Кемнең? Риза абый Ишмуратовның юбилее булды. Аның «Буря навстречу долга табан» дигән пьесасында Володя Ульянов иде. Мин аны уйнадым. Үзектә. Әнисе, сестра сеңлесе, шулар белән ул сәхнәне и мәрхүм Риза абый Марсельгә ничә мәртәбә кирип җалынды. Куй инде менә бит Ленинның бар, пожалуйста, инде. Марсель алынмады, но булды. Тарихи шәхес буларак якын бүгенге көндә менә аны инде мавзолейдан чыгарып күмү турында сөйләр. Сез ничек уйлыйсыз? Ул шырны менә мин инде зур философия, фәлсәфәгә кирип әйтә алмыйм. Ленин бөек кеше булган фәлән, Ленинның бөек кеше булганы ул бәхәссез бөтен кешеләр белә. Шул исәптән миндә Ленинның бер генә хатасы булган. Ул дин белән булышмаган булса, ширкәү белән мәчетләргә ташланмаган булса, религия офим народым дигән сүзне әйтмәгән булса, ул гениаль кеше булган булыр. Һәм аннан аны алдан үтермәгән булсалар, ул неп белән илне күтәргән кеше. Ул әгәр дә сәламәт булса, тагын бер вакыт тапкан булыр. Колхозлар шуны бетерер иде, башка төрлеме? Сталин заманы булмасы, икенче төрле булыр. Чөнки ул ниндидер гений кеше дип уйлыйм. Гений инде. Сез менә бүгенге көндә актер гына түгел, сез үзегез укытучы, мөгаллим, яшьләрне тәрбиялисез, яшь буын артистларны тәрбиялисез. Сәнгатькә, театрга нинди яшьләр килә бүген? Сез алардан канәгатьме? Һәм аталар һәм балалар арасындагы проблема, гомерлек проблема бүген нәрсәдә чагылыш таба дип уйлыйсыз? Хәзер менә бер нәрсәне бер группына сүз әйткәндә акча заманы, акча буза кешене. Акча аркасында бөтен мөнәсәбәтләр бузыла. Акча ул гомер буенча булган. Ләкин хәзер бик шул акчаның дәрәҗәсе апогеяга килеп җитте. Менә шулысы начар. Безнең илдә генә түгел, бөтен капитализм дип әйтәләрме, Запад диләрме, Восток диләрме, бөтенесе. Шуңа ата белән ана арасында да, ата белән бала арасында да шул ук нәрсә чагылыш таба. Ләкин иманлы, михрибанлы семьяда барбер акча җиңәлми, барбер мөнәсәбәт җиңә. Ата белән бала арасында мөнәсәбәт, җылылык барбер алгы планга чыга. Хәзерге вакытта син, гыйбрәт итеп ул менә шундый кеше булган дип бер нәрсә килеп чыга икән бер семьяда. Ана белән ата, баласы белән ата фәлән шундый
драма, трагедия, ул гыйбрәтле хәл булган өчен бөтен кешегә мәгълүм була. Шуңа күрә бөтен дөньяга әшәксез беләткәндә сасый, нитә тарала. Ә яхшылык бик күп таралмый. Яхшылык җиңә, яхшылык белән яши. Кеше ата белән ана ни өчен бала тудырырга, ни өчен баласын үстерергә тырыша ата-ана. Һәм бер җирдә дә ата-анасы җирдә онап ятмый, җирли, нитә. Алар бөтенесе дә мәгънә барбер иман яши. Инде менә балалар турында сүз чыккан икән, сез инде әти генә түгел, бүген бабай да. Оныкларыгызга сөйлисезме сез? Монолог, шигырь, тыңлыйлармы алар? Вагаз дип әйтәлмим инде, нәрсәләр сөйлим, ләкин миңа ул хас түгел. Булай булганда менә шундый хәлләр булды дип сөйләү, вакыйгаларны сөйләп күрсәтү бар. Мин сезгә бахни түгел, дәвати түгел, мин сезгә бабай, мин сезнең бабагыз дип, аларга мин васиятләрне әйтәм икән, вагазларны укыйм икән. Ана шул татар телен бузучыларга да ачуым килү аркасында. Ату хәзер вакытта дәвати, дәвани дип башладылар. Тел буенча телне киметәләр. Нинди матур сүз әби, бабай. Шулай бит инде. Әби белән бабай арасында, әби белән онык арасында, бабай белән онык арасында җип булмаса, ялган булмаса, дөнья матур булмасы. Алар белән сөйләшмичә калып булмый. Чөнки алар белән мин су куйганда да аларны күтәреп ыргытам, итәм, сөйләшәм дисәң, анда без яшь вакытта шулай эшлидек дип әйтәйек. Шулай итеп алар белән тәңгәл кебек яшәү әйбәт. Әйтегез әле, сезгә тормышта, гадәти тормышта артист буларга туры килгәне булмадымы? Алдашу гына түгел. Хитрит итү, ничектер кыен хәлдән чыгарга манда, ниндер мәсьәләне хәл итәргәме, кеше белән сөйләшкәндәме? Алай менә хәзер конкретно гына шулай вакытта шуны эшләдем дип әйткән юк, ләкин ничектер русча әйткәндә шустыр итеп китү яки ничектер һөнәри осталыкны җигәргә туры киләме гадәти тормышта? Әйе. Бер дә актерлык буенча хитрит итү яки ничектер браварство итүләр катнашкан юк. Ягъни сез сәхнәдә артист, тормышта гадәти кеше. Да. Һәм шунысы бар. Яшерим батырым түгел, тормыштагыны мин сәхнәгә алып менергә уялмыйм. Куркам. Яратам икән, яратам сәхнәдә. Шун мәгънәсендә. Семьям да аңа исе китми сәхнә икәнне шуңа күрә миңа әйткәне бар, инде үземне үзем мактау булып чыга. Бер актрисаның әнисенең әйткәне бар. Ул миңа әйтте, сәхнәдә Наил Дунаевтан да мәхәббәтне стойный юк дип. Бу инде миңа лисил ул сүз. Инде гадәти тормышта сүз чыккан икән, сәхнәдән кала Наил Дунаевның нинди шөгыльләре бар икән? Нәрсә белән кызыксына ул? Спортзалга йөриме ул, сәяхәт итәме, китапханәдә утырамы? Хәзер бит инде фитнес, бигрәк тә шәһәр кешеләре фитнес дигән җирләр баралар, каядыр итәләр, тимер күтәрәләр, кыйммәтле заллар алалар. Андый кыйммәтле зал булуы бер хәләле бармы, юкмы, анысы бер икенче нәрсә. Ләкин миңа аларның берсе дә кирәк түгел. Ни өчен? Мин гадәти авыл кешесе, җәй көне мин бакчада мин казынам да, утыртам да, иләм дә, бүгләм дә, утым да, ташлап ташып китәм. Ул аңа булай гына казынып та, теге илеп тә ниткәнем юк, багынып та ятканым юк. Аннары шул вакытта тиз генә арада мин ширвә кырт казып яки сатып алып, көймәгә төшеп, анда аның балыкка чыгуның бит аның балык тутып, әзерләй әйтеп әзерләп бирсәләр генә, аны әзерләү процессы күп. Аның иң неге менә оркестрның опера театрында чигәнгә әйткәннәр бит. Сиңа опера ошадымы дигәч, ошады, кайсы җир ошады? Вот менә башланган шәй бар, теге увертюр, теге пи. Шунысыман балыкны тута башлау моменты, аның әзерлек моменты, җим әзерлисең, башкасың, лодка көймәңне әзерлисең, кармакларын әзерлисең, процессы, әле инде барып bütün нәрсә биткәннән соң утыргач, ширтәме юкмансы другой, ансы икенче нәрсә, ансы результат. Монсы җәй көне, кыш көне китәсең икән фитнес белән чагыштырганда, ул фитнес ырып бирә икенче якка. Чөнки аны әзерләнәсең. Мондый кием киясең, авыр барасың. Фәлән машинаң шунда калды. Фәлән карып җиреп барырга кирәк. Барып җиттең. Бус тишәсең 15-20 тишек бус тишкәндә уже игеләрсең, бүгеләрсең, нитәсең, арасың, нитәсең. Андан инде фитнесны алмаштыра ул. Аннан хәзер шуннан соң
инде арып битеп кайтканнан соң хәзер җыештырып яңадан кайтырга кирәк, кайтып җитәргә кирәк. Ул җирү, ул зарядка, ул физиотерапия, ул үзеннән үзе табигый, естественно, надо үзеннән үзе кирәк булганга шулай йөрисең. Балыкчы булып бит инде ул гомерлек теге мотор дип әйткәндә шир. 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 Сезнең балык тотканда, ялгышмасам, шихон балыгы тотканда шибен эзләп хатырыгызны да суда югалтып куркыныч килеп туган шыраклар булган. Сез шуны истергә төшәсез. Без шунлар саңа кемшләр белән инде семья белән әле бу Нократ елгасында, Ветка елгасында инде күпер салынганчы, анда кыргы ягы иде, юллар начар иде. Халык килмей, телевизор күрсәтмейдер. Ул вакытта бүтән җирдә телевизор күрсәтә, ул вакытта экран эфир алмыйдыр. Без барып, шунда калтын-калтын итеп, яки аэродром самолеттан килеп төшеп, шунда бер утрауга урнашайык, Пятилетка совхозына каршы. Шунда инде бер 4-5 палатка корып куяйык, берсендә без торабыз, икенчесендә өченчесендә кунаклар килгән өчен, кунаклар да килә иде, ниләр Альберт Яхиннар, сәнгать кешеләре инде. Сәнгать кешеләре. Без аларга сөйләшеп киткән, без шунда флаг куябыз, бер күлмәкләп куябыз шунда кулга. Безне камадан чыгып, Веткага чыгып, шуны табарга кирәк бит. Килеп җиткәннәре булды, шактый гына чакларда. Шунда нигә палаткаларга шибен, кояшта шибен сыра. Бер заман ярына кырып килҗәк, Шихон татарча исемен уттым әле. Шушы балык ул касяк белән, көтү белән йөри инде. Яркына килгән, ул моның кадәре була, төрлесе була. Ләкин ул үстә бүтән машкара, шибен, ширки яши торган. Марсель күрдә шуның киттек без тутарга, и тутып ширбенне тутабыз да, сатыбыз да, сразу. Теге йөгерәбез. Аның хатыны Гөлнара, минем хатым Таня, икебезнең арттан йөри. Алар да саласы килә. Ну шибен тота алмыйлар. Тегенә киләләр, шибен тота алмый. Марсель, теге мастер спорт кебек шалт тота, и все. Мин дә инде. Сонда йөгерә. Хатыным арттан йөри. Бирәр бер шибер. Мен дә үзең тот. Салам. Бирәр мин тотам, яңадан килә. Бир инде берне. Фәлем, илтүнә шуннан карый. Карым диде җавабында. Нократ суына шумды. Нократ суы бүтән җылларга кына тизага, салкын җылга. Шуннан йөзә дә йөзә чыкмый. Шуннан Марсель курка башлады инде миндә. Аның кычкыра, Таня. Шуннан бер zaman ничектер акыл килдеме, икене булып чыга башлады. Шулай итеп хатын сыкала язым дип шуны әйткән миндә. Наил абый, ир кеше өчен генә түгел, артист өчен гаиләнең тулы булуы ни дәрәҗәдә мөһим? Ул актер өчен генә түгел инде, бөтен кеше өчен дә. Бөтен кеше өчен дә. Тигез тормыш ул, семья сафлыгы, балалар бәхете, үзләре кортагандагы бәхетләре. Гомумән ул чын мәгънәсендә әйткәндә илнең бәхете. Илнең бәхете аерым семьялардан тора. Семьялар таркалса, ил булмас иде. Шуңа күрә һәр вакытта да семьяны муллалар да, поплар да бөтенсе дә җырлыйлар. Тату яшәгез, татулыкка ни җитә. Шуңа күрә мин бик тигез яшәү ул иң зур бәхет. Менә һәр кешенең яшенә карамастан барбер күңелендә барбер теге планнары була, хыяллары була. Бүгенге көндә Наил Дунаев нинди хыяллар белән тагын яши? Нәрсәгә өметләнә, нәрсәләр эшләргә нинди өмет хыяллар белән яши? Кеше Аллаһ Тәгалә шундый нәрсә биргән, кайчан үләсен белгертмәй. Ул идеальный идея. Әгәр дә кайчан үләсен белсә, кеше сразу уже саргайып килеп үләр. Уже алдан ук. Чөнки менә шул белмәү, теге белмәүчелек, алда нәрсә буласын, язмышның нәрсә икәнен ачык итеп укый алмау зур нәрсә бу. Зур бүләк. Зур бүләк. Кешенең гомере күп микәнлеген, кешегә мин шуңа күрә сез биргән сорауга бер сүз белән әйтәм, менә хәзер нинди план корам да, шуны эшлим дә, фәлән дигән сүз түгел. Хәзер мин
инде миңа фәлән яшь җитте, уже театрдан инде китү турында да уйларга кирәк дип уйлыйсың. Аннан әйтәләр, сиңа ул сүздә турында сүз чыгаруга не думай фәлән дигән балашылар инде фәлән. Яшь инде үз хәлен үзең белергә тиеш. Шуңа күрә аяк шамалый белергә кирәк. Аннан нинди зур планнар куру турында барбыр иштә хыяллар була инде, ансын секрет нәрсендә ачып та салып булмый бит инде. Менә шул тиздән яз җитсен иде. Хәзер менә сезон ябылагач Төркия язучы театрларының фестивальләре бар. Шулар үткәннән соң без тынычлыкка отпускка чыгарбыз. Аннан соң Сәйдәш бәйрәме килеп җитәр, аннан соң Татарстан 30 август килеп җитәр. Аннары яңадан сезон башлар. Ниндидер просто тәгәрмәш дөнья күләсә дигән татарның әйткән сүзе, ул әйләнеп бара, кайчан кеше үзенә ниндидер зур план, менә шуны куям да, менә шуны эшлим дә, шуннан соң миңа тормыш бетә дигән сүз белән яшәмәү, ул үзе зур бәхет. Омтылыш, әле алга таба гомер бар дигән сүз. Зур бәхет. Нойлы абый, бик зур рәхмәт сезгә тапшыруыбызга килүегез өчен. Тормыш тәгәрмәчегез һәр вакытта тигез, салмак кына әйләнсен. Сезгә ул һәр вакыт күңел көрлеге, тормыш мәгънәсен, яшәү тынычлыгын алып килсен. Безнең бу очрашуыбыз беренчесе һәм соңгысы булмасын. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә.